Үйрәнмеше шабата да үреп булмый диелә халык мәкалендә. Укучыларым, әле сезнең дә оласы белемнәрегез бик күп. Бүгенгә кадәр булган белем дәрәҗәгезне акыл батыл уены күрсәтер. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Хәерле көннәр. Хәерле көн. Исәнмесез. Бездә бүген икенче этапны дәвам итүчеләр Зәринә һәм Алмаз. Алар инде үзләренең никадәр белемле икәнлекләрен күрсәтергә килделәр. Шулай да, әйдәгез әле искә төшереп үтик. Сез кемнәр, каян килдегез? Нәрсәләр белән кызыксынасыз? Алмаз, синнән башлыйбыз бу юлы. Мин 2-нче татар гимназиясенең 6-нчы Б сыйныфта укыйм. Миңа инглиз теле һәм математика фәннәре ошый. Инглиз теле мин китаплар укыйм. Математиканың да олимпиадада катнашам. Ялгышмасам, син зур олимпиада катнашып, республика күләм олимпиада катнашып, дәрәҗәле урында алган идең. Әйе. Исәнмесез, минем исемем Зәринә. Мин 6-нчы классны бетереп, 7-нче класска күчәм. Минем иң яраткан дәресләр ул литература. Чөнки миңа анда күп произведение ошый. Мин бүген телепередачада әдәбиятка кагылган сораулардан куркам. Чөнки алар миңа кыйнарак күренә. Менә бит ничек икән. Аны кыен булырмалар, җиңел булырмы, анысын инде без бераз суграк белербез. Шулай да мин сезгә бер киңәшем бар. Сез курыкмагыз. Сез инде булай да яхшы баллар җыеп икенче этапка уздыгыз. Шуңа күрә бик күп авырлыкларны, бик күп сынауларны артта калдырдыгыз. Бүген мин сезгә яңа сынаулар әзерләп куйдым. Сез аларны үтәргә әзерме? Әйе. Алайса, әйдәгез башлыйбыз. Беренче турның кагыйдәләрен искә төшерик. Беренче турыбыз әйткәнемчә инде үзгәрешсез калды. Шулай ук сезгә 3 сорау әзерләнгән, һәр сорауга җавап варианты бирелгән. Балларны сез үзегез куясыз, 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр дә сез тәкъдим иткән җавап варианты дөрес икән, бал сезнең исәбегезгә була, юк икәнендә бал гомуми исәптән алына. Шуңа игътибарлы булыгыз. Сез әзер булсагыз, мин беренче сорауны яңгыратам. Сейсмологлар җир тетрәүләренең көчен ничә баллы шкала белән билгелиләр? Бу сорауга беренче булып Зәринә җавап бирер. Ничә балл куясың? 9. 9 балл. Яхшы. Алмаз, син? 8. Алмаз 8 балл куя. Яхшы, җавап вариантларын тәкъдим итәм. Сейсмологлар җир тетрәүнең көчен ничә баллы шкала белән билгелиләр? 5, 8, 10, 12, 15. Зәринә, син җавап бирергә әзерме? Галимнәр җир тетрәүне 12 баллы шкала белән билгелиләр. Яхшы, җавабыңны кабул иттем. Алмаз, син? Минем фикерем, Зәринәнең кебек 12 баллы шкала кебек билгелиләр. Син 12 баллы шкала белән билгелиләр дип саныйсың. 1-2 баллы көчсез җир тетрәүләрне приборлар гына сизә. 5-6 баллы җир тетрәү вакытында йортлар селкенә, тәрәзә пыялалары шатный, штукатурка ярыла. Җир тетрәүнең дәрәҗәсе 10-12 баллга җиткәндә биналар җимерелә, рельслар кәкрәя, җирдә ярыклар хасил була һәм башка бик күп төрле шундый афәтләр була. Андый җир тетрәүләрне катастрофик һәм һәлакәтле җир тетрәү диләр. Чыннан да сейсмологлар җир тетрәүләрнең көчен 12 баллы шкала белән билгелиләр. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. Дәвам итәбез. Тарихны, җирдә сакланып калган табылдыклар аша өйрәнә торган фән ничек атала? Бу сорауга беренче булып Алмаз җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? 10 балл. Югары балл, яхшы. 10. Зәринә дә калышмыйм дип. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Экология, биология, археология, геология, физиология. Археология. Яхшы, синең фикереңне аңладым мин. Зәринә ничек уйлый? Мин дә Алмаз белән килешәм, археология. Сез дөрес җавап бирдегез. Чыннан да бу фән археология була. Афәрин, дәвам итәбез. 3нче сорауга күчәбез. Операция вакытында яралыларның газапларын җиңеләйтү өчен иң беренче булып наркоз куллана башлаган табиб. Бераздан хуплаулырак сорау. Шулай да инде яхшылап уйласаң, сез моны белергә тиеш. Зәринә, беренче булып син җавап бирәчәксең. Ничә балл куясың? 5. 5 балл. Шикләнәсең. Яхшы. 8. 8. Алмаз шикләнмәй ахрысы. Ярар. Менә хәзер мин сезгә җавап вариантларын тәкъдим итәм.
Николай Пирогов, Василий Сухомлинский, Александр Бородин, Лев Пантрягин һәм Владимир Даль. Менә сезгә шушы шәхесләр. Бу шәхесләрнең кайсысы иң беренче булып наркоз куллана башлаган табиб? Зарина җавап бирергә әзерме? Василий Сухомлинский. Сухомлинский дип саныйсың син. Ни өчен? Чөнки ул хирург булган. Яхшы җавабын кабул иттем. Алмаз. Беренче булып наркозны Николай Пирогов кулланган. Николай Иванович Пирогов галим да, табиб та, педагог та, җәмәгать эшлеклесе дә булган. Ул гипслы бәйләвешне уйлап тапкан һәм бик күпләрне инвалидлыктан саклап калган. Аның инициативасы белән рус армиясына медицина ярдәменә яңа төре кертелгән, шәфкать туташлары эшли башлаган. Менә шушы галим беренче булып наркозны. Калган эшләренә син 5 балны югалтасың. Ләкин кайфын төшермә. Әле безнең алда турларыбыз бар. Димәк, куып тотарга. Бәлки узып та китергә мөмкинлек бар. Үзегезнең фикерләрегез нинди? Син шаттыр инде, Алмаз. Мин башта караган идем. Ачышларын аңламадым, ләкин моны зацепило, запомнил. Анестезия мәктәбе. Яхшы, менә бит ничек өстәмә мәгълүматлар өйрәнде ул, ничек безгә файдалы була икән. Ә без әйдәгез дәвам итик, икенче турга күчәбез. Икенче турыбызны башлыйбыз. Мин сезгә тезислар әзерләп куйдым. Аның кайберләре дөреслеккә туры килә, кайберләре уйдырма. Тезисларны яңгыратканнан соң мин сездән ничә балл белән үзегезнең җавабыгызны бәяләүегезне сорыйм. 0-дан алып 10-га кадәр. Бу очракта инде ялгыз җавап биргән очракта балл сезнең исәбегездән алынмый. Дөрес җавап бирсәгез, балл сезнең исәбегезгә була. Тезисларны сезгә тәкъдим итәм. Көзен яфракларда хлорофилл таркала. Шәүкәт Биктимиров композитор. Кайбер үсемлекләр һавадан төрле зарарлы матдәләрне актив йота. 982 елда христианлык кабул ителә. Шахмат ватаны Һиндстан. Шарт фигыль нишләсә, нишләмәсә сорауларына җавап бирә. 6 тезисны сезгә тәкъдим иттем. Беренче булып тезисларны Алмаз сайлаячак. Ничә балл куясың? 10 балл. 10 балл. Зарина? 10. Яхшы. Минем фикеренчә, бу 6 тезисның дөресе шарт фигыль нишләсә, нишләмәсә соравына җавап бирә. Яхшы кабул иттем. Зарина, синеңчә? Хәзер инде бу тезисны сөйләй алмыйсың син. Кайбер үсемлекләр һавадан төрле зарарлы матдәләрне актив йота. Әйе, бик җиңел генә, бик яхшы гына факт. Һәрберегездә дөрес җавап бирәбез. Унар балл икегезгә дә фәрин дәвам итәбез. Алар урынына яңа 2 тезис өстәлә, аларны тәкъдим итәм. Диңгез салаты бер күзәнәкле яшел су үсем, һәм икенчесе җиргә төшкән космик җисемнәр метеоритлар дип атала. Бу очракта Зарина беренче булып сөйләячәк, ничә балл куясың? 10. Шын? Алмаз? 10. Алмаз. Димәк, Зарина синең җавабыңны көтәбез. Җиргә төшкән космик җисемнәр метеоритлар дип атала. Барысы да метеоритлар дип атала. Әйе. Яхшы, кабул иттем. Алмаз? Көзен яфракларда хлорофилл таркала. Хлорофилл нәрсә икәнен беләсеңме? Хлорофилл бу яшел пигмент. Чыннан да көзен яфракларда хлорофилл таркала, бу тезис дөрес. Ә менә метеоритлар турында шулай ук дөрес. Афәрин, икегезнең тезисларыгыз дөрес булды. Хәзер өстәмә тагын 2 тезис куябыз. Евразия иң зур материк. Һәм соңгысы Таң батыр әкиятен Абдулла Алиш язган. Алмаз беренче булып син җавап бирәчәксең. 10 балл булыр. 10 балл куясың. Яхшы. 10. Зарина да 10 балл куя. Җавап вариантларын тәкъдим иттем. Сезнең җавабыгыз. Евразия иң зур материк. Евразия иң зур материк дип саныйм. Алмаз. Бәхәсләшмим. Шахмат ватаны Һиндстан. Шахмат ватаны Һиндстан. Чыннан да шахмат ватаны Һиндстан, ә Евразия иң зур материк. Афәрин, дөрес җавап бирдегез. 10 балл икегезгә дә. Икенче тур сезгә бик җиңел булды. Шулай бит? Әйе. Хәзер инде сез курыккан 3нче турга күчәбез. Уңышлар.
Инде үшінші турыбыздан бик куркабыз дигәннәр Заринәдә, Алмазда икенче тур кәефегезне күтәргәндер дип ышанып калам, чөнки үшенче турда без бүген сезнең белән Хади Такташның иҗатына тукталырбыз. Хади Такташны беләсезме кем икәнен? Ул Шагыйрь. Язучы, шагыйрь. Шагыйрь булганын әйе. Аның бик танылган шигырьләре бар инде, Мөрсәм Камай һәм Алсу. Нәкъ менә шушы ике шигырьне без сезгә тәкъдим итәбез хәзер. Кайсыгызга нинди шигырь туры килер? Шигырьнең сезгә кыска гына өзекләре бирелгән булачак. Һәм бу өзекләрдә кайбер сүзләр төшеп калган. Сезгә шул сүзләрне табырга кирәк булачак. Һәр дөрес табылган сүз өчен сезгә 1 балл. Димәк, Зарина, сиңа нинди шигырь эләкте, һәм әйдә шуны тәкъдим ит. Хади Такташның Мыкамай шигыре. Китте? Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка. Ахры мәңге оныта алмамын. Урманнар уртасында усак яфраклары шаулавын. Алар мәңге минем хыялымда. Шаулый, кайын ярырлар. Дәвам итәбез. Карт имәннәр калмый минем арттан. Кая барсам, кая барырлар. Син 1 генә балл. Эшли алдың бу турда, чөнки 1 генә сүзне дөрес әйттең. Ярый, дәвам итәбез. Хади Такташ, Алсу. Урам ташларына кар ява, кар тамавы шаңа юарын. Карда шуа-шуа Алсу килә. Кин эчендә тыккан кулларын алып бирә. Җиргә каршы җылы сулышлары тунып, ак шәшен ак ясый. Юл буена аны тирги, сүгнә, кайта Орманга. Урманга? Мин белмим. Син дә 1 генә сүзне дөрес әйтә алдың бу очракта. Шуңа сиңа да 1 генә. Чыннан да авыр булды хәсте бу тур сезнең өчен. Әйе. Ләкин идегез кәефләрне төшермибез. 4нче турга аяк атлыйбыз. Дүртенче турга тәкъдим ителгән темаларны барды. Ул Муса Жәли иҗаты, гөмбәләр, вулканнар һәм күлләр. Сезгә 4 тема тәкъдим ителгән. Алмаз, син әлегә кадәр лидер булып килдең. Син беренче булып теманы сайлыйсың. Мин Муса Жәлинең иҗатын сайлыйм. Чөнки без инде шундый шәхесне һәр кеше дә белергә тиеш. Ул безнең ватанны саклады, күп итеп шигырьләрне яздыган иде. Яхшы, аңладым сине. Зарина, син Күлләр темасын сайлыйм. күлләр темасын сайлыйсың син. Яхшы. Хәзер мин сиңа 4 сорау яңгыратачакмын. Һәр сорауга 4 җавап варианты язылган. Җавап вариантлары арасыннан бары тик берсе генә дөрес. Сиңа шуны тиз арада әйтеп бирергә кирәк булачак. 1 сорау 5 балл тора. Шуңа димәк, бу турда 20 балл эшләп була. Без сиңа уңышлар телибез. Син әзерме? Мин әзер. Башлыйбыз. Беренче сорау. Муса Жәлилнең кайсы әсәре замана яшьләренең хезмәтне сөеп яшәүләре турында язылган? Җавап вариантлары: Кызыл ромашка, Чулпан, Ат ташучы, Алтын чәч. Алтын чәч. Нәҗип Җиһанов аны көй язган иде. Бусы дөрес, ләкин сорауга җавап Алтын чәч түгел. Юк, син ялгыштың. Бу Хат ташучы дигән әсәр иде. Хат ташучы 1938 елда язган Хат ташучы поэмасында автор замана яшьләренең эшче тормышын, аның күңелле һәм моңсу вакыйгаларын сурәтләгән. Кызганыч, ләкин дәвам итәбез. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Бу еллар авторның кайсы шигыреннән? Җавап вариантлары: Чулпан, Егет кеше, җырларын, Кызыл ромашка. Бар. Бәлки дә җырлары? Җырларын дип әйтәсең. Гомрем минем моңлы бер җыр иде. Үлемем дә яңгырар җыр булып. Дөрестән дә бу җырларым шигыреннән иде. Дөрес булды бу. Өченче сорау. Кызыл ромашка шигырендә ни өчен ромашканың таҗлары кызыл төскә керә? Җавап вариантлары: ул кояшта кызара, сугышчының каны тама, ромашка үзе кызыл таҗлы була, немец сугышчылары кызыл буяу белән буяп куя. Сугышчының каны тама. Дәлилләгез безне. Ну, чөнки мин уйлыйм, Муса Жәлил бу Кызыл ромашка шигырен
шук сугышка багышланган һәм сугышта бик күп кешеләр вафат булган. Чөнки бу бәлкидер канун белән. Аның батыр алканы тамды минем чукларга, минем кызыл күлмәгем бик ошады чулпанга. Нәкъ менә шушы юллар тасвирлыйынданың һәм чыннан да Кызыл Ромашка үзенең иптәшләренә сугышчының каны тамды дип әйтә. Дөрес җавап бирдем. Дәвам итәбез соңгы сорау. Муса Җәлилнең беренче китабы ничек атала? Җавап вариантлары: Бәхет, Барабыз, Хат ташучы, Кызыл Ромашка. Мен уйлыйм, Муса Җәлилнең беренче китабы Барабыз дип аталган. Аны син төгәл беләсең инде. Төгәл белмим әйтергә ярамый инде, но бәлкидер. Шулай дип уйлыйсың. 1925 елда Муса Җәлилнең беренче китабы бастырыла. Һәм ул Барабыз дип атала. Афәрин, дөрес җавап бирдең. Шулай итеп, син 4-нче турда 15 балл эшләдең. Яхшы нәтиҗә күрсәттең. Котлыйбыз сине. Зәринә, йөзәргә яратасыңмы? Бераз генә. Хәзер без синең белән белем диңгезендә йөзәрбез, күлләр темасына керәбез. Батырсыңмы, йөзеп чыгарсыңмы, вакыт күрсәтер. Беренче сорау. Байкал күленең тирәнлеге күпме? 1845 метр, 1563 метр, 1637 метр, 1367 метр. Минемчә, Байкал күленең тирәнлеге 1845 метр. Белүебезчә, Байкал күле планетабызның иң тирән күле. Җир шарындагы төче су запасларының 5тән 1 өлеше Байкалга туры килә. Ә менә аның тирәнлеге 1637 метр. Кызганыч, син ялгыштың. Икенче сорауга күчәбез. Күлләр урнашкан иңкүлекләр ничек атала? Күл казанлыклары, күл иңкүлекләре, су саклагычлар яки күл казаннары? Минемчә, күлләр урнашкан иңкүлекләр күлләр иңкүлекләре дип атала. Кызганыч, күлләр урнашкан иңкүлекләр күл казанлыклары дип атала. Өченче сорауга күчәбез. Җир кабыгының хәрәкәтләре нәтиҗәсендә нинди күлләр барлыкка килә? Бозлык күлләре, тектоник күлләр, карст күлләре, үзән күлләре. Минемчә, җир кабыгының хәрәкәтләре нәтиҗәсендә тектоник күлләр ясала. Бик дөрес җавап бирдең. Тектоник күлләр җир кабыгының хәрәкәтләре нәтиҗәсендә барлыкка килә. 5 балл сиңа була. Дәвам итәбез. Соңгы сорау. Олы күлләр системасы кайсы материкта урнашкан? Евразия, Австралия, Төньяк Америка, Көньяк Америка. Олы күлләр системасы Төньяк Америка материгында урнашкан. Югары күл, Мичиган, Гурон, Эри, Онтарио күлләре сиңа берәр нәрсә турында сөйлиме? Бу күлләр барысы бергә олы күлләр системасын хасил итә, ә бу система Төньяк Америка материгында урнашкан. Бу сорауга син бик дөрес җавап бирдең. Афәрин, шулай итеп, син 4-нче турда 10 балл эшләдең, ләкин алмазны куып җитә алмадың. Уеннан соң шундай нәтиҗә ясарга була. Әгәр дә инде синең белемле, кызыксынучан һәм инде уңышлы кеше буласың килә икән, бер генә өлкәне өйрәнергә түгел, ә төрле өлкәдә үзеңне сынап карарга кирәк. Алмаз да, Зәринә дә инде киләчәктә әдәбиятны яхшы укырга дип сүз бирделәр. Шулай бит? Шулай. Чөнки аларның киләчәктә бик уңышлы кеше буласылары бар. Мин сезгә бары тик уңышлар гына телим. Әдәбиятны яратыгыз, укыгыз, китаплар укыгыз. Һәм бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Сау булыгыз. Бу уен миңа бераз авырак тоелды. 3-нче турда. Чөнки миңа әдәбияттан күбрәк белергә кирәк. Миңа бу уенда үзгәреше 2-нче турдан ошанды. Чөнки анда яңа тезислар, фактлар бар. Шул фактлардан мин күп нәрсәне белдем һәм хәзер инде башка
ялгыш башка катарына ясамый.